Білім ғамәлді. Бек ғалим Ирас Роттердамскийның сөзләрен түрлі шаңларға була. Біз әлігі раслауны мәғариф өлкәсендә үзгәрешләргә кулланачакбыз. Бу білім дөньясы. Һәм бүген біз Татарстан мәктәпләрендә һәм югары уку йортларындагы үзгәрешләр турында сөйләшербез. Бүгенге программада Исәнме мәктәп, яңа ачылган мәктәпләр Татарстанлылар һәм Россия премьер-министры нәрсә белән гаҗәпләндерде? Парта артында укытучылар, авыл укытучылары яңа үсеш нокталарын кайда ача? Кайсы районда иң яхшы технология укытучылары эшли? Татарстанда яңа уку елында 6000-гә якын укучы өчен 5 мәктәп ачылды. Һәм бу 27 яңа балалар бакчасын исәпкә алмыйча. Демография милли проекты гамәлдә. Программа кысаларында белем көненә бөтен ил буенча 170 мәктәп ачылды. Укучылар саны елдан-ел арта. Шул исәптән Татарстанда да. Казан мәктәпләренең берсе республиканың иң зур мәктәпләр исемлегендә беренче урында тора. Яңа уку йортлары нәрсә белән гаҗәпләндерә һәм алар нинди чыгарылыш сыйныф укучыларын әзерли? Нияз Рахман белде. Birinci sentyabr һәм беренче кыңгырау шалтырауы быел Татарстан яңа уку йортына яңа 5 мәктәп һәм сафка бастырылган яңкырмалар белән кирде. Бу тагын 6000 укучы өчен уңай шартлар тудырыла дигән сүз. Шуларның берсе Казанның Весна торак комплексында быел күп профильле 185-нче лицей ачылды. Башкаладагы иң зур уку йорты 1501 укучыга исәпләнелгән. В республике образованию уделяется большое внимание. Только в этом году сдается 5 новых школ, 3 перестроек школам, 36 школ будут капитально отремонтированы, закупается оборудование для учебных классов, для лабораторий. Хәерле көн, хөрмәтле премьер-министр, кадерле безнең балаларыбыз, әти-әниләр, укытучылар, сезне ихлас күңелдән барыгызны да белем көне белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, иң изге теләкләр телим. Бәйрәм белән барыгызны да. Лицейга беренче сыйныфка 836 бала укырга керде. Бирәтирендән укыту төрле юнәлешләр буенча бүленәчәк. Беренче сыйныфтан физика дәресен кертергә ниятлиләр. Робот техникасы, хореография, тегү ашарга пешерү кебек түгәрәкләр эшләячәк. Беренче сыйныфтан инглиз теле, 8нче сыйныфта икенче чит ил буларак испан теле кертеләчәк. Мондагы шартлар белән җитәкчеләр дә танышты. Бу икенче уку йорты белем ил күләм проекты кысаларында сафка бастырылган 86-нчы номерлы перспектива көллияте шушында объектларының берсе ел дәвамына кадәр 1650 урынга исәпләнелгән тагын 2 белем йорты тапшырылырга тиеш. Яңа лицей 1224 балага исәпләнелгән. 3 катлы мәктәпне сафка бастырыр өчен 1,2 миллиард сум акча тотыла. Шуларның 700-800 миллионы федераль бюджеттан. 3 катлы бу белем учагы барлык таләпләргә туры килә. Хәтта ул шәһәрдә ГТО нормаларын тапшыру өчен база булырга тиешле җитәкчеләр. Республиканың яңа уку елына әзерлеге хакында Рөстәм Миңнеханов ил премьер-министры Дмитрий Медведевка туры эфир аша менә шушы яңа уку йортыннан җиткерә. Мы находимся перед многопрофильным лицеем развития, который построен в рамках национального проекта образования. Вместе со мной молодые учителя и директор школы. Сегодня в эту школу, это прекрасная школа на 1224 ученика. Здесь прекрасные кабинеты, 2 бассейна, 2 спортзала и великолепное оснащение. Сегодня в эту школу пришли 317 первоклассников, 11 первых классов. И, конечно же, в этом году, к новому учебному году, мы сдали 5 школ и 2 крупных пристроя на 5700 ученических мест. До конца года сдадим еще 2 объекта на 1650 мест. В рамках национального проекта «Демография» мы до нового учебного года сдали 17 новых детских садов на 3330 мест. И до конца года мы введем 10 детских садов на 2400 мест. Все это вот в рамках тех задач, которые вы озвучили, программа «Ясельные» и все остальное.
Дәүләт тарафыннан да ярдәмсезле 2016 елдан алып 2021 елга кадәр төбәкләргә барлыгы 200 миллиард сумга якын акча каралган. Әлеге финансларга яңа белем учаклары барлыкка килергә тиеш. В рамках национального проекта образования была развернута масштабная стройка, чтобы у каждого ребенка в нашей стране была возможность учиться в нормальной современной школе, конечно, желательно в одну смену, тем более, что за прошлый год число школьников выросло почти на 1 миллион человек. Білім күні Түбән Кама ішінде яңа укыту үзәге бүләк итте. Бердә яңа гомум білім беру учреждениесе ачылды. Тема 37 мәктәбе төзелеше шәһәргә республика бюджетыннан бүлеп бирелгән 600 миллион сумга төшкән. Анда тәрбияләнүчеләр һәм педагоглар өчен барлык шартлар да тудырылган. Иркен кабинетлар, яңа җиһазлар, уңайлы ашхана һәм аеруча горурлык китапхана. Укытучылар һәм ата-аналар биредә балалар күзләрен идеге кебек хис итәр дип ышана. Быел Россиядә 2 миллионга якын беренче сыйныф укучысы тәүге тапкыр парта артына утырды. Ил күләмендә барлыгы 170 мәктәп сафка бастырыла. Татарстан укучылары да яңа белем үзәкләрендә гыйлем дөньясына чумачак. Иң мөһиме, бу алган белемнәр аларга яңа югарылыклар яуларга, олимпиадаларда җиңәргә мөмкинлек бирсен. 3D принтерда эшләү, квадрокоптерлар белән видео төшерү, виртуаль чынбарлык шлемнарын куллану. Хәзер моның белән беркемне дә гаҗәпләндереп булмый, әмма дә ләкин буларның барысында балалар түгел, укытучылар эшли белә. Авыл мәктәпләренең технология укытучылары өчен яр чаллыда шундый гадәттән тыш сессиялар узды. Аларның остазлары Кванториум балалар технопаркыннан хезмәттәшләре. Биредә үсеш ноктасы мәгариф үзәкләренең булачак остазларын әзерлиләр. Монда үзәкләр бөтен Россия буенча булдырыла. Алар ни өчен кирәк? Бу хакта Камила Насибуллина сөйли. Ага, отпускаем. Нажимаем кнопку курочком. Бу киләчәк укытучылары. Чаллының Кванториум технопаркында дәресләр бара. Укучылар ролында авыл мәктәпләренең хезмәт дәресе укытучылары. Федераль проект кысаларында авыл мәктәпләрендә беренче тапкыр үсеш ноктасы үзәкләре ачылачак. Укытучыларны яңа технологиялар белән югары квалификациялы белгечләр үткәрә. Укытучыларга технологияләр өлкәсендәге белем әлбәттә кирәк, чөнки дөнья бик тиз үзгәрә. Күп очракта укучылар укытучыга караганда технологияләрне күпкә яхшырак белә. Шуңа күрә мондый курслар укытучыларның абруйларын саклап калу өчен бик әһәмиятле. Укытучыларны 3D принтерлар, квадрокоптерлар, виртуаль чынбарлык шлемнары белән эшләргә өйрәтәләр. Барысы да киләчәктә авыл җирлегендәге мәктәп укучылары шәһәр мәктәпләрендәге яшьтәшләре белән бер рәттән заманча технологиялардан файдалана алсын өчен. Мин сезгә дөрес итеп квадрокоптер җыярга өйрәтәчәкмен. Ул эше алырлык итеп. Әлеге укытучыларның тәҗрибәләре зур булуга карамастан, алар замана укытучылары буласыбыз килә диләр. Моның өчен уңайлык зонасына чыгарга кирәк, эшләп карамаганны эшләргә, аңламаган әйберне аңларга кирәк. Мәсәлән, Илшат Хасанов проектта катнашу өчен тестирование, конкурс сайлап алу этабын узган. Монда килүенә ул бик шат. Мин Сабар районы Икшерма авылыннан килдем, технология укытам, кадет мәктәбендә. 6 ел инде мәктәптә эшлим. Шул дәврдә күп кенә үрләр яуларга ирештек һәм үземне профессиональ яктан тагын да үстерер өчен шушында Чаллыга укырга килдек. Кванториум педагоглары өчен дә бу үзенчәлекле тәҗрибә, чөнки алар моңа кадәр бары тик балалар белән генә эшләгәннәр. Олыларны укыту минем өчен бу беренче тәҗрибә, чөнки гел балалар белән эшләгәч, хәзер олылар белән эшләү бераз кыенрак, чөнки балалар тиз үтеп алалар бөтен әйберне, олылар белән отдельный подход кирәк. Педагоги все равно, они уже с опыта приходят и... Педагоглар тәҗрибәле, аларның күзаллавын үзгәртү күпкә кыенрак, а балалар яңа белемне бик гади кабул итә. Бу сыйныфта укытучыларны виртуаль чынбарлык белән таныштыралар. Катнашучылар яңа технологиялар белән эш итәргә өйрәнәләр, виртуаль экскурсияларга йөриләр. Практик дәресләр тренажерлар ярдәмендә алып барыла. Ага, отпускаем. Нажимаем кнопку курочком. Найдите желтую кнопку. Укыту 5 көн дәвамында бара. Беренче көннәрне педагоглар кая эләккәннәрен аңламый йөрсәләр, сабулашу вакыты җиткәч китәселәре килми ди оештыручылар. Укуның соңгы көнендә укытучылар үзләре проект ясап, программа язарга, 3D принтерлар, квадрокоптерлар белән эш итәргә өйрәнеп китәләр. Хәзерге вакытта үсеш ноктасы база мәктәпләрендә әзерлек чаралары бара. Кабинетларда ремонтлар ясала, җиһазлар урнаштырыла.
Югары Ислам технология укытучыларын башкаладагы хезмәттәшләренә үрнәк итеп куярга була. Нәкъ менә алар бу фән буенча Бөтен Россия Олимпиадасы призерларын тәрбияләп үстергәннәр. Моннан тыш, быел авыл мәктәпләренең берсендә белем алган укучы технология буенча Олимпиадада абсолют җиңүче булды. Гомумән, Югары Ислам районы мәктәпләре аерылып тора. Районда программистлар шәһәре Иннополис, университет һәм лицей бар. Мәктәпләрдә өстәмә белем бирү киң таралышта. Белем көне алдыннан районның барлык педагогик җәмәгатьчелеге бу елның төп планнарын билгеләү өчен җыелды. Гөлинә Шәймуллина Югары Ислам укытучылары һәм укучылары белән танышып китте. Югары Ислам урта мәктәбе кунакларны чәк-чәк, икмәк, бию белән каршы ала. Мондагы һәрбер укучы мәктәпнең тарихы белән яхшы таныш. В 2015 году 2015 елда туган якны өйрәнү проекты кысаларында безнең мәктәпнең ишек алдында Дон аллеясына фронтка киткән укытучылар хөрмәтенә һәйкәл ташы куелды. Мәктәптә күп еллар туган якны өйрәнү музее эшли. Монда нинди генә экспонатлар юк. Хәтта мәктәпнең үзенең эстабарлар отряды бар. Алар төрле казылмаларда катнашалар, музейның киштәләрен гел тутырып торалар. Балалар мәктәпнең робототехника түгәрәгенә аеруча зур кызыксыну белән йөри. Әлеге түгәрәк күптән түгел генә эшли башлады. Шулай да укучыларның инде кичкенә генә булса да җиңүләре бар ди түгәрәк җитәкчесе Сергей Анохин. В прошлом году по министерской программе пришел прям... Теге елны безнең мәктәптә министерство программасы буенча тулаем җиһазланган роботлар кабинеты барлыкка килде. Миңа бу юнәлештә үземә кызык. Директор белән сөйләшкәннән соң Иннополиста квалификация күтәрү курсларын уздым. Проходил курсы повышения квалификации в Иннополисе. Мәктәп үзенең эшчәнлеге белән генә түгел, статусы белән дә аерылып тора. Укучылар арасында сәламәтлекләре шикле булган балалар да укый. В 2018 году школа стала инновационной площадкой. Безнең мәктәп 2018 елда Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының инклюзив белем бирү буенча инновацион мәйданчык булды. Без сәламәтлекләре шикле балалар белән дә эшлибез. Алар башка балалар белән бергә укыйлар. Чөнки андый балалар социальләшергә тиеш. Кызганычка каршы, мондый балалар саны арта бара. Они должны учиться вместе со всеми, социализироваться. Мәктәп үз эшчәнлеге турында ел сайын үткәрелә торган август киңәшмәсендә хисап тотты. Гадәттәгечә Югары Ислам муниципаль районында мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсенең пленар утырышы мәдәният йортында узды. Биредә катнашучылар өчен мәгариф оешмаларының күргәзмәләре һәм мастер-класслар оештырылган иде. 11-нче сыйныф укучысы Михаил Слушкинның проекты беркемне дә битараф калдырмады. Ул инвалидлар өчен чылбырлы платформа ясаган. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, Михаил бу проекты белән технология буенча Бөтен Россия мәктәп укучылары Олимпиадасының абсолют җиңүчесе булды. Проектны аның укытучысы шул ук вакытта әтисе Александр Михайлович тәкъдим итте. Пленар утырышта белем бирүнең сыйфатын арттыруның актуаль мәсьәләләре каралды, педагогның һөнәри үсешен арттыру стратегиясе корылды. Министерство в этом направлении очень хорошо работает. Сегодня на августовской конференции Министрлык бу юнәлештә бик яхшы эшли. Без бүгенге утырышта моны тагын бер кат ассызыкладык. Безнең Олимпиада үзәкләре бар. Алар барлык кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән. Безнең укытучылар нәкъ шул үзәкләрдә курслар үтеп, үзләренең квалификацияларын күтәрәләр, белемнәрен арттыралар. И показывают уже хорошие знания. Иң беренче менә шушы яхшы нәтиҗәгә ирешү өчен кадрларның, укытучыларның үз эшләрен яратып, аны сөеп, балаларны хөрмәт итеп, әти-әни белән эшләү алымнарын үзгәртү кирәк. Утырыш ахырында Эльсур Хадиуллин мәгариф учреждениеләренең педагогик хезмәткәрләрен, ведомство бүләкләре, мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Белем безне алга, яңа үрләргә илтә. Технологиялар чорында без һәр вакыт кирәкле ориентирларны эзлибез. Безнең мәктәпләр, университетлар ничек үзгәрә, аларда кемнәр укый һәм кемнәр эшли. Без бу атнада белем дөньясын шулай күрдек. Сезне элеккегечә социаль челтәрләребездә көтеп калабыз. Һәм тапшыруыбызны Рим ораторы Марк Винтилянның сүзләре белән тәмамлыйбыз. Үзең яхшы белгәнне башкаларга өйрәтүдән дә яхшырак әйбер юк. Белемегез белән уртаклашыгыз.